Хәерле көн, Татарстан. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Иң кыска эш атнасын хәерле сәгатьтә башлап җибәрдек. 4 май иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Хәзер гадәттәгечә көннең кайбер истәлекле вакыйгаларын барлык. 1715 елның 4 майында Париж шәһәрендә беренче җыела торган кул чатыр җитештерелә. Кул чатырлар безнең эрага кадәр булган билгеле, әмма аларны букчага салып йөртеп булмаган. Кул чатыр безне яңгырдан да, кояш нурларыннан да саклый. 1934 елның 4 майында Мәскәүдә кино йорты ачыла. Хәзер ул Үзәк кино йорты дип атала. Халык җәүһәрләре Татарстан шәһәрләренә гастрольләргә чыга. Исегезгә төшерәбез, хөрмәтле тамашачылар, март айында филармония залында Рәшит Вахапов иҗтимагый фонды оештырган зур проект башлангыч алды. Халык җәүһәрләре исеме җисеменә туры килеп тора. Башкаручылар халыкның үзенеке, алар төрле һөнәр ияләре, тормышлары да төрле, әмма җыр моңа мәхәббәт һәр вакыт аларның күңелендә яшәгән. Шундыйларның берсе танылган аш-су остасы, Тәмле булсын татар халык ашлары китабы авторы Резида Хөсәенова. Резида ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез, ассаламу алейкум, дип әйтим әле Айзилә. Һәм инде безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз. Чыннан да татар халкында нинди матур сүз бар. Татар җәүһәре, халык җәүһәре. Һәм сез шушы исемгә лаек булган затлы, зыялы татар хатыны. Менә әлеге проектка килү тарихын белән уртаклашып китсәгезче, ничек, нәрсә этәрде сезне халык җәүһәрләре проектында катнашырга? Менә бер яшьлектә, бер картлыкта дип әйтәләр бит инде. Яшь вакытта безнең элек мәктәптә укыганда сәхнәдә җырлап йөргән вакытлар булды. Әмма мин ул һөнәр белән китмәдем. Минем һөнәрем инде аш-су өлкәсендә булды. Һәм мин озак еллар гел кунакларда гына, менә мәҗлесләрдә генә җырлый торган идем. Һәрбер кеше, һәрбер туганнарыбыз мине белә иделәр инде. Менә мин үземнең яшәү яме дип аталган концертный программам булды бит инде Пирамида залында. Һәм шунда мин үземә махсус җырлар яздырдым. Беренче мәртәбә дип әйтим инде зур сәхнәгә, Пирамидага чыгып җырлап, әлбәттә аны халык менә кабул итеп алды. Ул җырларны, ул концертны. Һәм инде менә интернетларга куйдым инде ул җырларны. Һәм Рифат әфәнде миңа шалтырата. Резида ханым, менә безнең халык җәүһәрләре дигән концерт оештырабыз. Әгәр без сезне шунда чакырсак, сез катнашырсыз микән, килерсез микән дип әйтте инде. Мин инде әлбәттә килермен дим. Халык җәүһәрләре төрле районнардан килгән җырчыларыбыз ис китмәле. Менә репетиция ясаган вакытта мин аларны белми идем. Репетиция ясаган вакытта минем даже күзләремә яшьләрем килде. Андагы менә беркем дә уйламады, халыкта шулай күп килер дип. Урынна билетлар сатылып бетте. Халык аны шундый матур итеп кабул итте. Үземнең инде минем Төнге учак дигән матур җырым бар. Һәм инде кояш булып атармын. Мин шул ике җырымны җырладым. Ул махсус үземә язылган, сүзләрен дә үзем яздырдым мин аның. Менә шулай итеп ике җыр белән мин катнаштым. Әлбәттә халык менә шундый мин чыктым да бастым да аптырап киттем инде. Шундый бер ниндидер бер дулкын үтеп китте анда. Шуның кадәр халык кабул итте бу концертны. Һәм әлбәттә Татарстан халкы мондый халык җәүһәрләрен белергә, күреп белергә тиеш. Һәм бик тиздән сез үзегезнең гастрольләрегез белән Татарстан буенча концертлар белән чыгасыз икән. Иң беренче мин Рифат әфәндегә рәхмәт әйтәсем килә. Ул шуның кадәр менә бөтен татарның теге югалып кала торган әйберләрен дөньяга күрсәтә бит. Вакыф фонды чынлыкта, дөреслектә дөрес юнәлеш алып эшли. Менә моны да әле без уйламаган идек. Шул филармониядә генә җырларбыз да шуның белән бетте дип. Менә бүген беләзегемне киеп килергә онытканмын. Безгә шундый матур беләзекләр бүләк иттеләр. Менә Алланың изге рәхмәтләре яусын. Истәлек бит ул. Әлбәттә. Инде гастрольләргә чыгасын, телефон аша гына үзем дә белдем. Менә Резида ханым, без гастрольләргә чыгарга җыенабыз. Сез ничек карыйсыз, бара аласызмы ди. Әлбәттә әйтәм, шәһәрдә булсам, барарбыз, җырларбыз дим. Менә инде безнең линияны
Мәдәният йортында була 17 көнендә, майның 17-сендә Алла бирса, аннары безнең китә Түбән Кама, аннары Чаллы, иң ахыргысы безнең Әлмәт шәһәре була Алла бирса. Менә шулай итеп без 3 көн үзебезнең республикада шығып китәбез. Әле мин уйлыйм, Алла бирса, аның белән генә тукталып калмабыз дип, тагын шәһәрләргә барабыз, Алла бирса, Россия төбәкләрендә йөрербез дип ышанып калам. Өметләр зур. Әлбәттә, һәм инде без барлык тамашачыларыбызны әлеге концертларга чакырып калабыз. Әйе, менә ул концертка килегез әле, хөрмәтле тамашачыларым. Менә ул концерт, менә һәр көнне бит инде безнең телевидениега да инде яңаш җырчылар чыга, кызу җырлар белән бит инде, фонограмма белән. Анда бит фонограмма дигән әйбер юк. Баянга, матур иттереп җырлап, халык сусаган иде бу халык җәүһәрләренең концертына. Менә Рифат әфәнде һәр вакытта да белеп, менә эш итә. Алланың изге рәхмәтләре яусын, уңышлар аларга. Менә сез әйтеп киттегез, концертта яшәү яме җырын башкардым дип әйеме? Менә бүген сез безгә шундый исемдәге китапта алып килгәнсез. Лизда ханым, сезнең өчен яшәү яме ул нәрсә? Яшәү яме дөньяда иң беренче Аллаһ Тәгалә сине дөньяга тудырган, әти-әни гомер биргән. Һәм инде Аллаһ Тәгалә менә мине шулай аш-су өлкәсенә кертеп җибәргән. Аннары соң мин матур гына иттереп тормыш кырып җибәрдем. Балаларым булды. Матур иттереп гаиләм белән 32 ел яшәдек. Менә шундый матур хатирәләр, менә гомерем юкка үтмәде дип әйтәм. Хәзер инде оныклар, оныкшалар үсә. Менә 3 кызыбыз бар. Минем 2 улым, хәзер инде 2 кызым, 3 бәбикәчләрем бар. Әлисә, Ләтифә, Сәйдә, матур кызлар үсәләр. Менә яшәү яме шул инде ул. Дөньядан ям тавып, тәм тавып, һәм яшәүнең рәхәтен күреп, булганына шөкер итеп, буласына өмет итеп яшәү, менә барсы да шул рәхәтлеге ул яшәү яменең. Менә бит Аллаһ Тәгалә инде мин бит инде яшем дә бар, Аллаһка шөкер, шул яшьтә сәхнәгә дә менеп басуы бар. Курыкмыйча, менә һәрбер нәрсә тырышлыкта. Безнең әти мәрхүм әйтә торган иде, тырышкан табар, ташка кадак кагар дип. Менә шуңа күрә тырышабыз, Аллаһка шөкер. Яшәүебездә тагын да матур булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын, балаларыбыз исән-сау булсын. Менә бар да әйбәт булыр иншалла. Нинди матур сүзләр. Безнең бит инде менә хәзер май бәйрәмнәре, һәм инде сез килгәчтән форсаттан файдаланып сорамый кала алмыйм. Кешеләр бит инде хәзер өйләр юа, аннан соң инде бакча эшләре, тиз һәм җиңел пешерелә торган берәр рецепты белән бүлешеп китмәссезме? Май бәйрәмнәрендә инде әлбәттә ул инде витаминлы кычыткан ашы. Самый бик тәмле, бик тиз әзерләнә. Кычытканны урамнан җыеп керәсең дә, йорт алыннан мин инде авыл халкын күз алдыма китерәм. Бары бит инде ул үсеп тора бөтен җирдә. Кайнар су белән кичеткәнне пешеклисең дә, турыйсың, шулпага да пешерсәң ярый, аның өстенә бәрәңге саласың, кишер суганыңны саласың кыздырып, һәм кичеткәнен салып күпертеп чыгарасың да, безнең әни йомырканы тугалы иде дә, 2 йомырканы салып җибәрә, ис китмәле каймак салып ашыйсың. Ох, телең не тарлык. Ашыйсылар килеп китте. Аннан соң инде безнең суган бәлеше дә шулай ук бик популярдыр әйеме? Әйе, яз башында бит инде суган. Менә инде бакчадан уже минем шулай иттереп өйдә суганнар үсеп тора инде. Менә без йомырка пирожки дип әйтәбез инде. Ул йомыркасы бар, яшел суган бар, шүпрәле камыр белән майда кыздырып, салкын кайнар сөт яисә инде катык белән ашау, ай тәмле инде. Менә шундый тәмле ризыклар бар. Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт, Резида ханым. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде барлык тамашачыларыбызга яхшы кәеф бүләк иткәнегез өчен. Сезгә дә тапшыруыгызга чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт, уңышлар телим. Тамашачыларыбызны да инде мин 1 май бәйрәме белән тәбрик итәм. Исән-сау булыйк. Һәрберебезгә дә сәламәтлек телим. Бик зур рәхмәт. Ә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Ике кыз татар халык әкияте борын заманда яшәгәнде бер кар белән карчык. Алардан 2 кызы булган. Олы кызлары усал да, ялкау да, саран да икән. Кичә кызлары үги булган. Ул бик тырыш
Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга белем һәм тәрбия бирүнең төрле формалары арасында театр һәм театральләштерелгән уеннар аерым урын алып тора. Педагогик һәм психология белән бәйле әхлакый һәм сәнгать тәрбияләү проблемаларын чишүдә театр иң кулай эшчәнлек төрләренең берсе. Күп кенә бөек кешеләр дә тәрбия чарасы буларак театрны атыйлар. Шуңа күрә дә бүгенге көн балалар бакчаларында театр түгәрәкләре эшләп килә. Безнең Шатлык балалар бакчасы 2011 елдан бирле эшләп килә. Барлыгы 6 төркем белем һәм тәрбия бирү татар телендә алып барыла. Бакчабызга күп милләт вәкилләре йөри, шуңа да карамастан, безнең бурычыбыз мәктәпкәчә яшьтәге балаларда татар теленә, мәдәниятенә, гореф-гадәтләренә мәхәббәт уяту. Нәкъ менә апрель айында безнең бит инде яраткан шагыйребез Тукай туган көне. Шушы Тукайның туган көненә туры китереп дип әйтик инде, елда безнең тәрбиячеләребез матур спектакльләр куялар. Исәме тутикәй, исәме бүре. Театр эшчәнлегендә иң мөһим бурычларның берсе булып, шәхес буларак үзенә, үз яшьтәшләренә һәм башка кешеләргә уңай мөнәсәбәт тора. Балаларны сәнгатькә тарту, зурлар белән аралашырга өйрәтә, җәмгыятьтә үзен үзе тота белеп, актив һәм сәләтле кеше булып үсүендә әһәмиятле роль уйный. Балалар үзләренә читтән карарга, партнерлары белән килешенеп аралашырга, эш итәргә өйрәнәләр. Без балалар белән Идел буе халыклары әкиятләре буенча оештырылган яшь артист конкурсында катнаштык һәм бу спектакльне әлбәттә татарлар буларак татар халык әкиятен сайладык һәм бу спектакльне куйды ул ике кыз татар халык әкияте. Балалар бу спектакльдә бик зур теләк белән рәхәтләнеп катнаштылар. Хәтта урыс милләтеннән булган малайыбыз, Юрий исемле малайыбыз, шын татар малае кебек бик ләззәтләнеп, рәхәтләнеп уйнады. Балаларга бу спектакльдә уйнау бик ошады. Мин үзем татар тел укытучысы буларак, балаларны татар милли рухта тәрбияләргә тырышам һәм бөтен көчемне шуңа куям. Хәтта бу спектакльнең режиссеры, текстка күп кенә үзгәртүләр керткән авторы буларак, әкияткә милли рух, татар әһәңе кертергә тырыштым. Бу һәрбер декорациядә, һәрбер нәрсәдә, предметта, милли киемнәрдә чагылыш тапкан. Татар халкының милли бизәкләрен чагылдырган милли сандык, милли сумка, йорт һәм башка бик күп предметларны, әйберләрне әйтеп китергә мөмкин. Нәкъ менә аларда күрәбез без татар халкының милли бизәкләрен. Үз туган телен, татар телен белүче, аны яратучы, үз халкын, аның тарихын, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, йолаларын белүче шәхес буларак тәрбияләргә тырышам. Һәм киләчәктә бу балалар татар милләте өчен җан атучы, татар милләте өчен хезмәт итүче шәхесләр булып үсерләр дип ышанып калам. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр, күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Дөрес, киләчәктә театр белән шөгыльләнгән һәр бала да артист була дигән сүз түгел, ләкин аларның күңелендә гомер буена бары тик матур хатирәләр генә калачак. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның җат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.